Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Кузнецк шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен Олы Труев авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Кидряева Рәйсә Ахметовна каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны ерак Подольск шәһәреннән улы Рәис, килене Гүзәлия, оныгы Алиночка Кидряевлар гаиләсе. Яңа Терешка авылыннан кодагысы Халима Әнвәровна, кодасы Фатих Киямович Файзуллиннар. Сызрын шәһәреннән кодачасы Фәния, тормыш иптәше Фаил, балалары Наргиза һәм Альмира Аминовлар гаиләсе котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле, яраткан, сөекле әниебез, бүген ераклардан сиңа ирегүле котлау сәламе юллыйбыз. Бик нык яннарыңда булыр идек бәйрәмеңдә. Эштән курыкмыйча, әкренләп җыерчыклар белән тартыла башлаган кулларыңнан үбеп, барысы өчен дә рәхмәт укыр идек. Сиңа инде әниебез 60 яшь. Җырлардай моңлы һәм шул ук вакытта шатлыклы да язмыш сукмакларын урадың син. Без беләбез, бик яшьли, 2 улыңа, Рушанга 3, Рәисеңә бары 2 яшь вакытта син бер ялгыз, тол калып, 2 балаңны күкрәгеңә кысып, чәчәк аткан мәлеңдә күп авырлыкларга дучар булдың. Әмма шул балаларың өчен сынмадың да, сыгылмадың да дигәндәй. 30 елдан артык аяк кием тегү фабрикасында эшләп, син балаларыңны укытып, олы тормыш юлына да чыгарып бастырдың. Хәзер генә без аңлыйбыз. Малайлар булгач, сиңа безнең белән бик авыр булгандыр. Тыңламаган вакытыбызда, сине үпкәләткән чакларыбыз да җитәрлек булды. Инде безнең аркада күргән йокысыз төннәрең, борчуда үткәргән көннәрең өчен гафу итсәң иде безне әнкәй. Күр хәзер, гомереңнең иң матур мизгеленә ирешәсең. Балаларың үсеп җитеп, үз гаиләләрен кордылар, оныгың да бәхетле итеп сине үсә. Теләгебез сиңа бәхеткә күмелеп, безнең кадер-хөрмәтне сизеп яшә алда да. Без сине яратабыз. Әниебез каршы ала бик матур туган көнен. Төп түгәрәк булган бәйрәм, 60 яшьлек мизгелен. Кадерледән дә кадерле, иң сөекле кешебез. Бары изге теләкләрне сиңа җаным телибез. Шын әни була алдың син, олы булган хәрефтән. 100 яшеңә кадәр саклап йөртсен сине фәрештән. Кадерле кодагый, без дә балаларның теләкләрен дәвам итеп, синең матур юбилеең белән котлап китәсебез килә. Шәчләреңә бәсләр кунса да, бу инде картлыгың килеп җитте дигән сүз түгел. Бу Алла теләсә, гомернең иң матур чагы җиткәнне аңлата. Хәзер инде балаларың урнашкан, барысы да әкренләп кенә җайланып килә. Шундый батыр улыбыз, киявебезне тәрбияләгәнең өчен дә рәхмәт сиңа. Алда да шулай бер-беребезне аңлашып, аралашып гомер кичерик. Гомерләрең озын һәм саулыкка уралган булсын. Бәла-хаза, шир-сырхаулар сине гомере буе уратып узсыннар. Язмыш дигән зәһәр зат ул, төрле хәлләр татытты. Бер күтәреп бастырды да яңадан бер йыгытты. Тик сынмадың, сыгылмадың, алга атладың торып. Бүген туган көнең килә, куйдың табыннар кырып. Оныгың өзелеп ярата, балалар рәхмәт әйтә, якыннарың белән бергә яшәүләргә ни җитә. Барыбыз да сокланабыз, күзләр генә тимәсен, тормышыңда кайгы хәсрәт, зинһар якын килмәсен. Бик кадерле безнең өчен, син кодагый кешебез. Шуңа котлап җыр юллыйбыз бүген синең өчен без. Кабул итеп ал да аны, бер туйганчы тыңлап ал. Мәңге шундый матур булып, шундый яшь булып син кал. Хөрмәтле Рәйсә Ахметовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләк
Дусларың, туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп. Тагын, тагын, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Кешелекле уңган булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән. Әнием, сине зурлыйбыз. Алға! Әзір сызған yolumuz kırış! Yazdan şeyler, közler, kışlar, mizgiller kebekkine. Uzalarda gideler şul, yeri berbersine. Elgine kürgenidek, şov şeşekli yazlarlar. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Elgine kürgenidek, şov şeşekli yazlarlar. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Öldürdüler almalarım, kuyula salkın jiriga. Tutup kalasılar kile, irterek diye diye. Elgine kürgenidek, şov şeşekli yazlarga. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Elgine kürgenidek, şov şeşekli yazlarga. Şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Almalarga Göbelekte kar yağar
Sögünürüm nişleven bu Aşıgasın kaylarga Elegini görgenidek Şu şeşekli yazlarga Şu şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Elegini görgenidim Şu şeşekli yazlarga Şu şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Şu şeşekler koyarada Eğlendiler almağa Eğlendiler almağa